Алена әлеге мәктәп укучысы Даниилның әнисе. Ул беренчеләрдән булып килгән. Диктантта бик теләп катнаша. Роль родителя. Балаларның юл йөрү кагыйдәләрен белүдә әти-әниләрнең роле зур. Алар үз өрнәкләре аша белем бирә алалар. Родитель своим детям. Оештыручылар конкурс бланклары таратты. Шартлар барысы өчен дә бер тигез. Формат у нас Диктант форматында әти-әниләр тестлар шишәләр. Сораулар шәхси саклану чараларына, җәяүлеләр кагыйдәләренә кагыла. 1 мартта законда күп үзгәрешләр булачак. Алар белән дә чарада әти-әниләрне таныштырырга телибез. вот мы хотим и ознакомить родителей. Катнашучыларның күбесе әниләр, әтиләр дә бар. Бу эшне башкаруга барысы да бик җитди карады. Чөнки үз балаларын грамотлы юл хәрәкәте катнашучылары итеп тәрбияләү өчен җаваплылык алар кулында. Гел юлларда йөрибез, җәяүлеләр юлларын узабыз. Машинада автокәнәфи кулланабыз. Барысы да таныш. Әти-әниләр бәйге биремнәрен үтәгәннән соң үз тәэсирләре белән уртаклаштылар. Если надо смотреть налево, направо, убедиться, что машина остановился и проехать. Вопросы были несложные. Они все встречаются с нами в повседневной жизни. Рузилә өчен юллардагы куркынычсызлык буенча белемнәрен тикшерү мөһим. Ул күп балалы әни. 2 сорау, аларда 2 хата бар. Рузилә бу хакта фикер уртаклашырга әзер. Для меня лично, так как я... Мин әни буларак ут кайтаргыч элементлар балаларның өске киемендә дә сумкасында һәрвакыт булырга тиеш дип уйлыйм. Бу куркынычсызлык максатында. Да, в целях безопасности. Нәтиҗәләр төрле. Биремнәрнең барысы да үтәгән. Юл йөрү кагыйдәләренә багышланган диктант нәтиҗәсе буенча 5 җиңүче билгеләнде. Аларга бүләкләр һәм грамоталар тапшырылды. Арада зур эш стажы булган педагог та бар. Ул тәҗрибәле автоледи. Если мы будем соблюдать вот эти все правила дорожного движения и донесем до наших детей, то значит наши дети будут живы, здоровы. Я понимаю одного, как мама, как педагог, что дороже ребенка никого нет на свете. Әлеге мәктәпнең ЮИТ отряды вәкилләре әниләренә 8 мартка багышлап бәйрәм чыгышлар әзерләгән. Әти-әниләрне шулай ук индивидуаль мобиль чаралары, самокатлар, монотегермәчләр, сигвейлар һәм башка шундый ук транспорт чаралары белән таныштырдылар.